Хәерле көн, исәнмесез, хөрмәтле коллегалар. Хәзерге вакытта сукырлар һәм начар күрүчеләр декадасы бара. Шул уңайдан безнең матбугат конференциясе сукырлар һәм начар күрүчеләр өчен республика проектларына багышланган матбугат конференция. Кунакларыбыз сукырлар һәм начар күрүчеләр өчен республика махсус китапханәсе директоры Наил абый Сафаргалиев. Әлеге китапхананың методик бүлек мөдире Гөлүсә Закирова һәм шушы китапхананың төбәкара һәм күчмә бүлек мөдире Миләүшә Әхмәтҗанова. Хәерле көн, исәнмесез, мөхтәрәм кунаклар. Һәм инде беренче сорау Наил абый сезгә булыр. Менә бүгенге көндә сукырлар һәм начар күрүчеләр өчен татар телендә мәгълүмат алу мөмкинлекләре нинди? Татар телендә мәгълүмат безнең қойылған әйбәт дип әйтергә була. Чөнки без инде 20-нче гасырда ук бик күп эшләдек күрмәүчеләргә өчен аларга мәгълүматны брайльчә аларга, аннан соң тавышка салынган китаплар. 1934 елны беренче татар китабы чыга латинографика буенча. Ул вакытны Совет народных комиссаров акчасына, аннан соң сукырларның үзәк идарәсенең акчасына сатып алган чит илдә типографияда баса башлана. 39 елны без күчәбез кириллицага, шул вакытны кириллица да чыга башлый. Шуңа күрә бүгенге көннәрдә ул декабрьдә 34 елны беренче китап чыга латин графикасында. 39 елны шулай ук декабрьдә чыга кириллицада. Шул вакытны ук без бик күп ул китапларны басабыз, татар Россия күләмендә таратабыз. Иң беренче укучылар бездән Татарстаннан соң була Башкортстан, Себер, бүтән җирләргә, хәтта Украина, Донбасска, Луганск, Луган өлкәләренә, Украинада бүтән җирләрдә дә шул вакытны таңлый башлар китапларны безнең. Татарлар Средний Урта Азиядә торучылар да, алар да шул китапларны белән тәэмин ителә башлый. 1900 татарча брайльчә чыккан китаплар Советлар Союзында брайльчә бүтән рус теленнән соң без булабыз икенче. 1961 елны безнең Казанда китапханәдә татарча китапларны яза башлар тавышка, аудио китаплар. Ул вакытны безнең театр артистлары аны тавышка сала башлыйлар, тарата башлыйлар. Әйтергә кирәк, латышлар 61 елны һәм без менә 61 елны ул китапларны чыгара башлыйбыз. Мәскәүдә русча ул 58 елны чыга башлый. Шуннан соң без инде менә бер генә китапхана Россия күләмендә тәгәр түгел, бөтен дөньяда татарча үзебез брайльчә басабыз. Аны саклыйбыз, аны таратабыз бөтен Россия күләмендә һәм чит илләргә дә почта буенча. Аннан соң әйтергә кирәк, менә татар китапларын без хәзер шунда интернациональ библиотека бар Мәскәүдә. Аны безнең татар китапларын бирәбез. Татар китапларын аннан безнең сайттан шул без махсус үзебез генә пароль бирәбез. Шул пароль белән татарлар торучылар бездә Россия күләмендә, чит илләрдә ал китапларны качать итеп алып, тыңлый алалар. Без аларның регистрациясына барабыз, кем кайчан инде китапны алган, без аны күреп торабыз интернеттан. Менә шулай итеп без әйтергә кирәк, Татарстан һәм Россия күләмендә генә түгел, чит илләрдә дә безнең күрмәүчеләр, татар теле белүчеләргә шундый мөмкинлек бирәләр, аның белән файдаланалар. Шулай да менә соңгы татар китабы, сукырлар өчен әзерләнгән татар китабы ничәнче елда булды? Һәм нинди китап ул? Хәзерге көннәрдә без китапларны төрлелькәдә язабыз, региональный компоненты буенча дәреслекләр эшлибез, 4 коррекцион мәктәпкә Татарстанда. Аннан соң без хәзерге актык вакыт тарихи өлкәсендә матур әдәбиятны, Казан утларын, идеаль журналларын бөтенесен башыннан артына каттык язып бетерәбез һәм аларны таратабыз. Менә актык номерларны хәзер Казан утларын, идеаль журналларын инде чыгарабыз.
Ақтық шыққан китаплар тизгенә чыга. Бір китап безгә килсә, бір ай ішінде біз аны тавышқа язабыз һәм брайльчада. Элек брайльча безнең һәр җиһазларыбыз бик әйбәт. Алдык без менә брайльча басарга. Элек типографияда китапны басалар 3 ел дәреслекләр. Безнең әйтик 91 әйтик менә бу 19-нчы елны чыккан дәреслекне безнең балалар элегечә булса 22-нчы ел гына алырлар иде. Безнең менә бу ел чыккан китапларны математикама, бүтәнме дәресләрме, дисциплинадамы, аны біз шунда ук 1-2 ай эчендә әйтик нәшрият чыгардым ул китапны, сентябрьгә өлгерәбез балаларга шул китаплар белән тәэмин итәргә. Менә хәзерге компьютер һәм хәзерге принтерлар шундый мөмкинлек безгә бирәләр. Менә республикада яшәүче сукырлар һәм начар күрүчеләр әлеге мөмкинлекләрдән ничек файдалана ала? Биләүшә ханым, бу сорау сезгәдер инде. Эш ничек оештырылган? Исәнмесез, хәерле көн. Безнең китапханәбез районда, безнең Татарстанның төрле районнарында яшәүче сукырлар һәм начар күрүчеләрне китаплар белән тәэмин итә. Бу районыбызда урнашкан центральный китапханәләр һәм безнең арабызда хезмәттәшлек турында килешү төзелә. Шушы килешү нигезендә күчмә пунктлар оештырыла райондагы китапханәләрдә. Һәм шуларга без посылка җыеп, укырга теләүчеләрнең фикерләрен, уйларын күз алдында тотып, аларга посылкалар җыябыз һәм почта аша аларга китапхана адресына без җибәрәбез инде посылкалар. Бу посылка почта хезмәте бушка алып барыла, аның законы бар. Законы кирәк булса, мин монда үзем алып килмәдем. Тулысынча номерлары белән әйтеп китә алмыйм. Аларда безгә укылган китапларны бушка кайтаралар, без аларга почта аша посылкаларны бушка җибәрәбез. Шулай ук хатлар да, посылкалар да бушка бара. Анда шушы күчмә пунктта шушы эш белән җаваплы кеше билгеләнә. Ул үзләренең райондагы булган һәм бүтән сукырларның һәм начар күрүчеләрнең нинди китап укырга теләүләрен башта җыя да, аннан соң безгә запрос буларак безнең китапханәгә юнәлтә инде. Я телефон аша, яисә электрон почта аша. Шуннан соң безгә килгәч, без үзебезнең фондтан әлеге китапларны җыеп, туплап аларга җибәрәбез. Бусы безнең районнар белән эшләү булды. Шулай ук шушы отдел безнең Рәсәйнең төбәкләрендә яшәүче сукырлар һәм начар күрүче татарларны татар китабы белән тәэмин итә. Анысы да шулай ук төбәкләрдә булган махсус китапханәләр аша, яисә инде читтән торып укучыларыбыз аша турыдан-туры алып барыла. Ике китапханә арасында, махсус китапханәләр арасында безнең яисә, например, мәсәлән, Киров өлкәсендәге махсус китапханә арасында шулай хезмәттәшлек турында килешү төзелә. Әлеге килешү нигезендә без аларга шулай ук шушы махсус китапханәнең адресына почта аша посылка җибәрәбез. Посылкалар шулай ук Рәсәй территориясендә дә бушка эшләнелә, почта хезмәте бушка. Читтән торып укучылар үзләре безгә телефон аша яисә электрон почтасы, гадәти почта аша безгә элемтәгә чыгалар. Без үзебезнең эш куелышын аларга аңлатып бирәбез, нинди тәртиптә эш барачак. Шуннан соң аларны үзебезнең китапханәгә язабыз. Алар инде безнең полноправный, дип әйтим инде русча итеп әйткәндә, китап укучыларыбыз булалар. Һәм шулай ук аларның исем фамилиясына, аларның йорт яшәү адресына без почта аша посылкалар җибәрәбез. Шундый тәртиптә эш алып барыла. Шулай ук почта хезмәте бушка, закон буенча. Анда сикограмма дигән штампик куела һәм алар укылган китапларында безгә шулай ук бушка кайтаралар. Наил Ибраһимович әйтеп киткәнчә, иң яратып безнең татар китапларын көтеп торучы төбәкләрдән Башкортстан, Мари Эл, Удмуртия, Бахчисарай, Дагестан республикалары, Киров, Ульян, Төмән, Оренбург, Кемерово, Пермь, Свердловск төбәкләре, Нижневартовск шәһәренең 5-нче номерлы китапханәсе турында аеруча әйтеп китәсем килә. Башка төбәкләрдә, мәсәлән, анда махсус китапханәләр белән әгәр дә без эшләсәк, бу 5-нче Нижневартовскийның 5-нче номерлы
обычный китапханәсендә, анда сукырлар һәм начар күрүчеләр үзләре килеп, элемтәгә чыгып, андагы сотрудниклар белән элемтәгә чыгып, үзләренең татар китаплары укырга теләвен белдереп, алар шуннан интернет челтәреннән безнең сайтны табып, безгә мөрәҗәгать итеп, без алар белән шундый яхшы эш алып барабыз. Даими рәвештә китаплар сорыйлар, китапларыбызны бик теләп көтеп торалар алар безнең. Менә шундый тәртиптә эш алып барыла. Әйтеп бетермәгән булсам, сорауларыгыз булса инде. Сораулар бирерләр. Менә Гөлүсә ханымга да бер сорау бар. Сезнең китапханә ул бик актив китапханә. Даими проектлар тәкъдим итеп тора. Шулай ук менә былтыр сукырлар һәм начар күрүчеләр өчен спектакльләрне тифло комментарий белән тәэмин итүдә сезнең өстә менә быел мондый республикада мондый театрлар, мондый спектакльләр ничәү, кайсы театрларда куела һәм нинди яңа проектлар тәкъдим итәчәксез? Исәмсез хәерле көн. Шулай ук безнең китапханәбез төрле мәдәният өлкәсендә, сәнгать өлкәсендә төрле яңалыкларны күзәтеп барырга һәм аны үзебезнең республикада, Татарстанда моны кертеп җибәрергә омтылып, без тәҗрибәне һәрдаим өйрәнеп торабыз һәм моны бездә кертергә тырышабыз. Инде сез белгәнчә, теге елны бик зурлап пресс-конференцияларда җыйдык. Бу эш безнең матур гына Алишер Усманов фондының яңа караш программасы кысаларында кирип китте. Узган ел безнең бер генә Татар тамашасы, яшь тамашачы театры Кариф исемендәге спектакль барадыр. Бүгенге көндә безнең театрларыбыз да артып килә, спектакльләребез дә артып бара. Безнең хәзерге көндә шулай ук яшь тамашачы театрында Куян Эдвардның сәяхәте спектакле бара, тифло комментарий бирү юлы белән. Бу айга бер тапкыр бара. Һәм шулай ук Камал театрында безнең 2 спектаклебез бара. Бу елның октябрь айында безнең тифло премьера булды. Узган елдан без Килмешәк спектаклен керткән идек ноябрь айларында. Быел октябрьдә тифло премьера булды инде. Исәмсез спектакльдә тифло комментарий бирү юлы белән алып барыла. Булар татар телендәге безнең театрыбыз белән хезмәттәшлек алып барыла инде. Шулай ук шушы Мәскәү белән берлектә безнең Мәскәүдә регионнарда бу эшчәнлек регионнардагы театрларда тифло комментарий бирү дигән программа кысаларында особый взгляд программасының инде мин шушы юнәлешнең куратор булып торам монда Татарстанда. Шулай ук безнең рус телендә дә бара, татар телендә генә түгел, чөнки безнең татар телендә күрсәтә башлагач, Татарстан безнең 2 телле республика, рус телендәге тамашачыларыбыз да үпкә белдерә башладылар. Нишләп рус телендә дә юк дип. Шулай ук менә мөмкинлекләр булды. Монда День добрых дел дигән хәйрия фонды белән берлектә Казан яшь тамашачы рус спектаклендә безнең анда 2 спектаклебез бара. Молодильные яблочки һәм Дикий дигән менә 17 октябрьдә безнең бу спектаклебез булачак. Шулай ук яңадан 2 спектакль пока безнең адаптацияләү алып барыла. Эшчәнлек аларны 2нче елга кертергә җыенабыз. Шулай ук татар спектакльләрендә, татар театрларында яңа спектакльләр кертү мөмкинлекләрен эзлибез. Һәм тагын ниндидер проектлар әзерлисез дип беләм. Безнең проектларыбыз бик күп, аларның юнәлешләре дә төрле. Безнең инде 2014 елдан бирле эшләп килә торган бик безнең яраткан проектыбыз, уңышлы проектыбыз булып чыкты. Ул Татарстан бармакчыларында дигән проектыбыз бар. Бу безнең рус география оешмасы белән берлектә без моңа грант язган идек 2014 елда. Һәм шуннан бирле безнең менә шушы татар телендәге генә түгел, гомумән татар һәм рус телләрендәге күрмәүчеләр өчен мәгълүмат проблемасын без шушы үзебезнең проектыбыз белән шундый югары дәрәҗәдә сөйли алдык. Алар безнең проблеманы ишеттеләр һәм безнең Татарстанда гына түгел, гомумән бөтен төбәкләрдә дә бу проблемага игътибар бирелеп, шундый проектларны поддерживать итәләр дип әйтергә була инде. И менә без бу ел географик диктантта яздык. Бу шулай ук безнең
эш нәтиҗәләре дип беләбез инде без Татарстан бармакчыларындагы дигән проектыбыз безнең. Бу проектыбыз кысаларында рус һәм татар телләрендә Татарстанга кагылышлы аның мәдәни һәйкәлләре, географиясына, табигый байлыкларына карата китаплар басыла. Ике тапкыр безнең бу проектыбыз грант белән финанс чаралар бүлеп бирелде инде. Грант кысаларында һәм без бу проектны шулай ук теге финанслау бетте дигән ташладык түгел, барыбер алып барабыз. Елына без шушы серия кысаларында берничә китапны булай да үзебез чыгарып барабыз. Һәм безнең тагын бер архитектура һәйкәлләре белән таныштыру йөзеннән берничә ел элек безнең Татарстан осязаемый дигән проектыбыз бар. Архитектура ул без менә күнеккән, без уйламыйбыз дагын һәйкәлләрне күрәбез, сокланабыз барыбыз да, күрмәүчеләр өчен архитектура сәнгате ул бигрәк тәген таныштырып булмый торган сәнгать инде. Шул нигездә без Татарстанның архитектура җәүһәрләрен макетлар итеп ясап, 3D макетлар формасында ясап, 5 макетыбызны ясаган идек. Казан Кирмәнендә урнашкан бу Спас манарасы, Сөембикә, Анар Сыңкыл Шәриф мәчете, губернаторский дворец һәм башкалар. Һәм шулай ук без менә бу ел шушы 2 проектыбызны берләштереп, моны грантка биреп карадык Мәдәният министрлыгының. Монда шулай ук грант тоттык. Хәзер менә шушы араларда бу проектыбызны инде тамамлап барабыз. Шулай ук китаплар дагын басылды. Театр елына да багышландык, без Тассырның 100 еллыгына да багышладык бу проектыбызны. Шулай ук 10 архитектура макеты безнең эшләнелә, менә табадан төшә дип әйтергә дә була инде, эшләнеп бетелә. Шулай ук без аны ноябрьнең ахырларында, декабрьларында тәкъдим итә башлаячакбыз. Шушы проектыбыз белән Татарстанда гына түгел, безнең Россия регионнарына дагын безнең презентациялар, тәкъдим итү чаралары планда инде. Biz чыгарга уйлап торабыз шушы проектыбыз белән. Шулай ук менә әйтеп бетәсе килә, Ибрагимовка күбрәк белә бу турыда. Безнең татар синтезаторда эшләнде проектларга, аны да гына әйтергә була. Ибрагимович әйтеп китер хәзер тулырак иттереп. Һәм башка безнең проектларыбыз бик күп. Шулай итеп эшләп барабыз. Менә татар синтезатор эшеннән да зур вакыйга буларак кабул ителде. Аны кулланучылар хәзерге вакытта күпме? Сез статистика алып барасызмы? Әлеге татар синтезаторын мин исегезгә төшерим, без Интертат татар сайтына да куйдык һәм аны кулланучылар бар дип беләм. Синтезаторның аны без әле бөтенесен белә алмыйбыз. Менә китапларны алучыларны беләбез, синтезаторны әле ул яктан эшләп бетермәдек әле. Хәзер күпме дип әйтә алмыйбыз. Күпме кеше кайчан күпме кергән дип безнең әле андый контрольны урнаштырмадык әле. Тиздән булыр дип уйлыйм. Синтезатор сүз байлыгы белән, сүзләр белән байтылып барамы ул? Ул безнең бит Казан университеты галимнәре белән Тавзих Ибрагимовның аның коллегалары белән нарсың Чабаксарда безнең күрмәүче математик Ольга Яковлева. Ул менә аның белән без иҗади проектны эшләдек. Ул проектта ул инде ничә ел эшләнде. Анда бик зур лингвистик эшләнде безнең Казан университеты галимнәре белән. Алар безгә бик тырыштылар инде. Bütün sözlerini, eğitmenlerini, bütünüsü büyük eybet sintezatör işler deyip. Çünkü köp sintezatörler büyük ağır tanlarga, anlarga ağır. Biz şunlar göre şundan işledik, eyteler hazır büyük oңайлы tanlarga anlaşıla deyip. Bizning менә шитте бигрәк тә безнең хәзер ул синтезатор белән шит регионнарда күбрәк файдалана Казанда караганда. Әрмәнстандан да шалтыраттылар әле. Аннан Литвадан да шалтыраттылар, сорадылар. Без шундай синтезатор эшли аласызмы безгә дә дип. Мәйтәм сезгә юк инде анда мин тәкъдим итәм проектларны ясарга нитәргә ярдәм итәрбез. Үстерегезнән үзегездән дә шундай эшләр, лингвистик шуларны сез эшләргә тиеш дип әйткән идем. Шуңар күрә безнең менә
читтә торучы татарлар бик аның белән уңайлы һәр файдаланалар. Алар әйтәләр, безгә ул бер генә мөмкинлек күрмәүчеләргә ул вакытта анда менә татарча мәгълүматны Татарстаннан алып, я бүтән җирдә барма. Шуның белән файдаланалар. Контроль әле белән үзәктә белән булай бөтенесен карап, кем тыңлый хәзер күпме дип әле андыйга без чыкмадык әле ул дәрәҗәгә. Чөнки аны тикшереп тә җитеп булмыйдыр, чөнки синтезатор ул свободный доступка куелды инде, аны хәзер тикшереп җиткереп тә булмыйдыр инде ансы. Файдаланырга без бирдек бушка аны, бездә безнең сайтка кирип аны алырга була. Аннан соң әйтергә кирәк, мәктәпләрдә теге елны конкурслар булды. Компьютерларны кем мәктәпләргә куя торган фирмалар аткан. Алар шалтыратып бездән сораганнар, нишләргә мәйтәм, компьютерга кертәсез, бездән рөхсәт бар, ләкин только аны шуны безнең шартларыбыз бәясен бирмәскә, ул бушка булырга тиеш. Компьютерның җиһазын нигә дә бәясенә ул кертергә тиеш түгел дип. Безнең консультациялар, безнең гел алырга була, ничек аны белән файдаланырга, кайсы вакытта шундый сораулар чыга, шалтыраталар, безнең китапханәгә шалтыратып, безнең белгечләр алар ярдәм итәләр, ниндидер авырлык булса, ул синтезатор белән файдаланырга. Аннан соң мин әйтергә кирәк, бик зур рәхмәт безнең Казан университеты лингвистларына безгә ярдәм иткән, ул өчен аның өчен рәхмәт эштәгәнне. Аннан соң инде Яковлева Ольга Владимировнаға, Чебоксардагы математика программистка. Аларсыз эшләмәсек. Галимнәргә университетның бигрәк зур рәхмәтем. Алар чөнки бу энтузиастлар буенча эшләнде, волонтерлар дигән шикелле хәзер күбесенчә алар акча бер нәрсә аның өчен алмадылар. Менә шундый эшне эшләдек без. Һәм бу синтезатор әле татарча начар укучы һәм яхшы күрүче кешеләргә дә бик файдалы булып чыкты. Аны менә укый, татарча укуда кыенлыклар кичергән кешеләр безнең язмаларны тыңлап аңлый. Талгат Хаматшының тавышында безнең синтезатор. Шуңар күрә без ул синтезаторны Талгат дип исем бирдек. Безнең монда беләсезләр инде күп елларда Талгат Хаматшин эшләде диктор булып. Без аны бик яратабыз, ул безгә бик күп тавышлы китаплар язды инде. Шуңар күрә аны халык кемнең тавышын эшләргә дигәндә, күрмәүчеләр бөтенесе әйтте, Талгат Хаматшинның тавышы дип. Ә менә хатын-кыз тавышын әле без тапмадык, әле ничектер шыкый торган тавышны таба алмыйбыз. Менә иншалла андый хатын-кызның тавышын табырбыз да, аның да синтезатор инде Фатимамы булыр, кем булыр, я Раиля булырмы, кем булыр, ансын белмим инде. Бу исәптән менә кичә генә Наим Ибрагимович безнең Болгар радиосында туры эфирда булып кайтты. Шунда бер шалтыратучыдан шундый сорау булды, кызыклы хәлләрдә була бу исәптән. Бер апа, күрмәүче апа, бу Талгат синтезаторы белән бик каты тыңлый икән. Кирип ябыла да тыңлый икән, ябыла да тыңлый, табиның бит инде тавышы матур. Шуннан ире көнләшкән моның. Хәзер бездән хатын-кыз тавышы дагын сорыйлар. Кайчан бирәсез инде дип шайтып шалтыраталар, шундый менә кызыклы шалтырату булды кичә. Шуннан да бик сәнгати синтезатор ул тыңларга бик рәхәт кулакка. Бер кайсы бер кешеләр әйтәләр дә шулай, хатыннарны ни дип ир кешене син анда тыңлап утырасың кенәтенә дип. Шулай. Анда уен чыгыш булар, шундай кәмит хәлләр. Коллегаларыбыз, рәхим итегез сорауларыгыз. Сораулар бармы? Сораулар булмаса, менә аз гына әйтергә онытып торам, безнең тифлокомментарияле спектакльләрдә генә түгел, быелдан безнең шундый чара булды, концертларга да кертә башладык. Менә сентябрь айында булды инде, октябрьдамы, Шаллыда безнең Шулман дулкыннары дигән инвалидлар фестивале булды. Анда шулай ук безнең татар һәм рус телендә мин туры рәвештә тифлокомментарий алып бардым. Шулай җиңү салюты фестивале булды Россияра. Менә ике фестивальдә, шулай концертларда дагы тифлокомментарийларны инде безнең спектакльләрдә генә түгел, барлык башка җирләргә дә кертергә була, һәм без бу өлкәләрне тоже күздә тотабыз, эшләргә җыенабыз инде сәнгатьнең бөтен якларын күрмәүчеләр өчен якынайтырга уйлап торабыз. Эшләребез күп, планнарыбыз күп, Алла бирсә, тагында проектларыбыз бар әле, кайсы берсен әле игълам итмибез, ләкин алар инде без эшлибез.
инновация бойынша теге компьютерлар өлкәсендә дә, аннан соң безнең күрмәүчеләргә эштә иендә дә ничек мөстәкыйль тормыш алып барырга, әйтик, кухняларда ниләрдә эшләргә җиңеләйтә торган җиһазлар бар. Аларны да өйрәтергә, ул программаларны төзеп, күрмәүчеләр иеләрендә үзләре пылесос белән дә эшлиләр, җыештыралар да, бүтән эшләрне дә алып баралар. Аннан соң GPS навигациялар, без күрмәүчеләр телефон белән урамда үзе мөстәкыйль җыри алалар. Җыриялманы. Шуларны бөтенесен хәрбез абайлап, әкренләп шулай кертеп барабыз әкренләп. Тормышта сукырларга сыйфатлы тормыш алып барсын өчен. Дөньяда газапны әзрәк күреп. Татар-информның сорауы бар. Хәерле көн, Алина Айдарова, Татар-информ. Менә 1961 елдан яздырыла бит инде. Әйтә алмыйсызмы, 50 ел шамасы үткән. Ул вакытны күбрәк идеме теге сукырлар начар күрешәр, яисә хәзер алар арттылармы саны? Мондый ниләр юктыр сездәме мондый мәгълүмат? Артамы кызганычка сукырлар һәм начар күрмәүчеләр, яисә киресенчә? Аңламадым, сорауны ишетмәсә дә тавыш. Мин дөрес аңлаган булсам, күрмәүчеләр саны артып барамы, юкмы? Шулаймы? Кызганычка каршы күрмәүчеләрнең саны артып бара. Менә без Актык тапкыр Советлар Союзында 75 елда теге гасырда перепись булган иде. Шул вакытны Татарстанның күләмендә безнең 100-га якын күрмәүче 18 яшьлеккә хәлек балалар. Хәзергә караганда менә безнең аларның 1000 артык 2000-гә ярып килеп тора. Ул Татарстанда гына түгел, бөтен Россия күләмендә, бөтен дөньяда күләмендә безнең әйтергә процент караганда, пропорцияларында караганда әзрәк. Ләкин ул безне тынычландырмый. Шуннан да күрмәүчеләр хәзер саны бүтән инвалидларның саннары да яшып бара. Шуннан да ул бик авыр хәл. Шуның турында без уйларга тиеш, киләчәктә шундый кешеләргә, аларга мөстәкыйль тормыш алып барырга, сыйфатлы тормыш алып барып, үзләрен тәэмин итә торган профессиялар табып, шундый тормышта урын таба торган кешеләрне шуңар күрә без уйларга тиеш. Медицина яктан ансыны мин әйтмим, медиклар аларның эше, безнең эшебез менә шушы инде аларны ничектер мөстәкыйль тормышка бастырырга, шул кешеләрнең саннары арта чыннан да. Ул хәтлек алар бөтенесе өйдә генә утырып, бер нәрсә эшләмичә дәүләттән ярдәм генә сорап утырсалар, бик авыр булачак ул хәл. Аннан соң күңелсе дә, җәмгыятьтә дә шундый шул хәтлек андай кешеләр булса бик начар, мораль яктан да, бөтен яктан да. Шуңа күрә әйтәбез, без андай кешеләр мөстәкыйль гаделле тормыш алып барып, үзләрен тәэмин итеп, үзләрен туры граждан бөтен кешеләрдән аерылмыйча, алар белән бер рәвештә яшәргә шартлар тудырабыз. Тагын бер сорау зинһар. Менә сез әйтеп киттегез, әйме мөстәкыйль үзләре теге яшәргә тиешләр дип, чын гражданнар. Бу димәк, сез аларга психологик яктан да ярдәм итәсез дигән сүз шулай бит. Психологик яктан алар бик дөрес, бик хаклы сорау сезнең. Шуннан да менә ул мәсьәләгә без хәзер бик күп игътибар итәбез. Безнең һәр штатларда психологлар да килеп чыкты. Психологлар санын күбәйтергә. Без бик күп психологиягә, тренингларга, ниләргә һәр бик зур игътибар итәбез. Чөнки психология буенча эшләмәсәк, ул бернинди ярдәм булмаячак. Без шуңар күрә менә шундый конференцияларны да шуңар күрә көтеп торабыз. Күрмәүчеләрнең уңайлы эшләгәннәрен турында инвалидларның халык белсә, ул җиңелрәк була. Психология якта менә Америкада, бүтән илләрдә, чит илләрдә психологсыз, юристсыз, аннан соң священник белән, поп белән ансыз бер кая адым ясамыйлар. Безнең һәр муллалар бар, әйтик, анда врачлар бар, менә юристлар бар. Психология буенча әле без аннага бөтенесен игътибар итеп бетермибез. Без бик рәхмәт шул соравыгыз өчен. Бик актуаль сорауны бирдегез. Рәхмәт, әйе, рәхим дигез. Фаннур ГТРК Татарстан бүгенге көндә Россия күләмендә бу ничегрәк бездәге хезмәт? Мәскәү ягында, Петербургта, Сибир якларында мондай хезмәт, мондай алып бару, сукырлар белән эшләү, сукырларга эшләү. Татарстанда ни дәрәҗәдә куелган дип әйтәсез? Юк, чагыштырмач, әйе. Чагыштырма әйтергә кирәк, Мәскәүдә, Санкт-Петербургта,
Анасы менә Казан, Татарстан буенча безнең эш буенча тәэмин итү буенча без әйтергә кирәк бер дәрәҗәдә торабыз. Татарстанда безнең чыннан да актык хәзерге вакытларда элек предприятиеләр махсус эшлиләр кешеләр. Шунда гына. Хәзер безнең әйтик 800 кеше эшли предприятиедә булмаганнар. Күзләр арасында. 180 генә предприятиеларда. Ол тенденция, дөрес тенденция шит илләрдә дә, Америкаларда да, шулай да махсус предприятиеларда, анда бер зур Америка, Чикаго шикелле шәһәрдә бер 120 кеше эшләсә, бүтәннәре күрмәүчеләр төрле офисларда, төрле компанияларда эшли. Менә без дә шул елда барабыз. Менә шул вакытта менә бу ханым туташ сорау биргән өчен анда психологлар, ниләр бөтен җирдә компанияга эшкә алганда күрмәүчеләрне алар белән психологлар да эшли. Алар менә шулар бик зур игътибар итеп, шуңар күрә анда ул вакытта уңайрак атмосфера тудырыла компанияларда күрмәүчеләргә эшләр өчен. Менә безнең дә шул юлда басырга торабыз. Әйтергә кирәк, Себердә, Новосибирскда күрмәүчеләр яхшы эшлиләр, анда бездә караганда бер аларның нәтиҗәләре әзрәк безнекенә караганда. Безнең менә Мәскәү, Санкт-Петербургдан бер рәвештә. Ләкин әйтергә кирәк, менә бүтән инвалидлар 10% эш белән тәэмин ителгән кемтелешләргә. Безнең Татарстанда 32%. Ул әле бөтен әйтик инде, әлбәттә, менә Медведев та карар чыгарды бит, 50% булырга тиеш дип киләчәктә 25 елларга. Без инде 32%-ка мендек. Менә бүтән җирләрдә 25-20% күрмәүчеләр эш белән тәэмин ителгән. Бездә Татарстанда 32. Безнең ул яктан караганда процент зуррак. Рәхмәт. Ләкин ул безне тынычландырырга бирми, бер хәлдә эшләргә кирәк киләчәктә. Анарсын аны эшләмәсәң бит, яшьләр хәзер килә, балалар килә, мәктәпләрне бетерә, вузларны бетерә. Безнең 100-гә якын студентыбыз безнең Татарстанда. Анарсын безнең мәктәптә укыйлар 500-гә якын балалар. Аларны киләчәктә без тәэминләштерергә тиеш. Анарсын мин әйтәдерим, менә хөкүмәт безнең бик зур эш эшли хәзер киләчәктә профессия бирергә безнең кешеләргә. Бер адым менә эшләнде ул Түбән Камада, без медицина колледжда бер төркем күрмәүчеләрне алдык теге елны. Бу елда икенче төркем. Аларны киләчәктә менә массажистларны бетергәч инде. Алар эшкә урнашырга тиешләр, аларны дәүләт тә урнаштырыр. Әйтергә кирәк, безнең массажистлар бөтенесе теләгән кеше эшсез Алар үзләрен тәэмин итәләр, гаиләләрен тоталар. Әйтик, менә минем белән Аюпов дигән бер массажист бер көн ТНВда чыгыш ясадык. Аның 3 баласы бар. Ул бер әз генә күрә, ләкин хатын аны күрми иде, балалар белән 3 бала белән утыра. Аларны бөтенесе тулай белән тәэмин итә. Камалларны түли, бөтен яктан да мөстәкыйль рәвештә үзенең эшләгән акчаларын иләренә җитә. Менә шундый массажистлар безнең Татарстан күләмендә шактый. Менә шуңар күрә без шундый профессиялар хәтта юристлар, музыкантлар, эшмәкәрләр безнең бар. Бүтән өлкәләрдә менә алар бөтенесе юристларыбыз, музыкантларыбыз безнең эш утырмыйлар, бөтенесе алар эшлиләр. Рәхмәт. Сөембикә журналы. Китапларны Braille системасына күчергәндә сез нинди принципка таянасыз? Иң кысаклы китап дип сайлыйсызмы? Иң күп укылганынмы? Ничек сайлап аласыз бу китапны? Без иң башта эшләдек, һәр эшлибездә мәктәп программасында, гуманитар вузларда нинди нәрсә әдәбият кирәк. Аларны эшлибез, бөтен классиканы эшлибез. Хәзерге татар, рус язучыларын бөтенесен тырышабыз рейтинг буенча кемнең әйбәтрәк бара, кемнәр безнең күрмәүчеләр сорый, шундый китапларны язырга дип. Менә шул бу яктан карап эшлибез без. Шундый безнең репертуарыбыз. Әйтеп кенә китәм. Менә безнең
төбәкләрдән, районнардан, шалтыраталардан ишетәләр, шундый, Зифа Кадырованың шундый китабы чыккан, Гөлсинә Галимуллинаның китабы чыккан. Безгә запрос ясыйлар. Әле ул бездә әгәрдән дә китап юк икән, без аларны үзебездә запрос итеп туплыйбыз да, һәм отдел комплектования икенче бүлеккә бирәбез. Анда шушы бөтен укучыларыбызның запросларын күз алдында тотып, брайль китапларында һәм башка сөйләүче китапларында яздырабыз, эшләп чыгарабыз. Мен алганда инде безнең күрмәүчеләрнең ихтияҗларын, әдәбиятка һәм төрле сәнгатькә булган ихтияҗларын без өйрәнеп барабыз, анализлап, шуның нигезендә планнар төзелә, план нигезендә аннан соң китапларны басу алып барыла. Китапларны басу хәзерге вакытта шулай ук телләрне үстерү программасы кысаларында эшләнә. Менә хәзерге көндә безнең китаплар шулай ук безнең басмаханәбездә чыгып киләләр, берничә яңа китап чыга. Шулай ук әле әзерлектә ел ахырына шулай ук китаплар чыгачак. Güzel. Сезнең профессия кешеләре бармы бездә? Тифлокомментаторлар интәсез сезме? Минем үзем инде беренче белемем буенча китапханәче. Кайда укыталар, шундайрак общий. Китапханәче бу минем өстәмә профессиям дип әйтергә була. Безнең Татарстанда без икәү татар теллесе икәү, берсе безнең Айсылу Валиева, минем коллегам, хезмәттәшем, ул рус телендә эшли. Мин татар телле бердән-бер, шулай татар һәм рус телендә эшлим. Эшли алам. Хәзерге вакытта без Мәскәүдә тагын 2 кешене әзерлибез. Тиздән безнең була инде 4 белгечебез ул яктан өлкәдә. Шулай киләчәктә уйлый башларга. Аннан мин нәрсә әйтмәкче инде. Менә сез безне сөйләгәндә уйлыйсыздар инде теге китапларны без бөтенесен бастырабыз, әйтәбез дип. Юк, дөньяда чыккан бөтен китапларның менә Швециядә иң күп санала. 8% күчерәләр шведлар, америкалар 4% күчерәләр, күрмәүчеләр өчен махсус. Ну, без шул рәвештәдер инде. Бөтенләй инде бөтенесен күчереп булмый ул. Аның максатыбыз юк. Шуңар күрә без инде сайлыйбыз иң кирәкле, иң нәрсә кызыксындыра. Шуңар күрә менә Гөлсия Тавкиловна әйтте, мониторинг ясыйбыз, гел мониторинг ясыйбыз. Нинди китаплар, ниндигә мохтаҗ безне күрмәүчеләр. Ул мониторинг эше, аннан соң менә безгә кайсы вакытны белгечләр дә, укытучылар да сорап киңәш бирәләр. Без шундый киңәшкә бик мохтаҗ, кирәк булса шундый белгән кешеләр менә шундый яхшы китаплар чыкты, менә шундый кирәге перспективлы дип белгечләр шулары безгә тәкъдим әйтсәләр, безгә ничектер киңәш бирсәләр, без рәхмәтле булырык. Рәхмәт. Тагын сорауларыгыз бар? Тифлокомментатор хезмәтенә килгәндә Мәскәүдә Рекомп институтында укыталар. Ул безнең Мәскәүдәге бер Рекомп бердән-бер институт. Менә безнең узган елга хәтлек тифлокомментаторлар бары тик Россия һәм Петербургта гына иде. Узган ел аларның президент грант тоттылар. Шул грант нигезендә алар татар регионнарда дагын, шул исәптән Татарстанда дагын тифлокомментаторлар әзерләнде. Һәм бу эшчәнлек анда дәвам ителә. Без менә беренче набор булдык инде регионнардан, 14 регионнан, миллионлы кеше саны булган шәһәрләрдән укыдык без 19 кеше. Һәм шулай ук бу эшчәнлек алып барыла. Һәр елдан-ел тифлокомментированиегә укыта торган тифлокомментаторлар була торган регионнар саны артып бара. Шулай шуны әстәмәкчем, Гөлсия Тавкиловна әйтмәде, руслардан соң татарча тифлокомментирование безнең башланды, икенче Россия күләмендә. Бүтән телләрдә әле булмады ул. Милли телдә безнең тифлокомментарий бирү иң беренче Татарстанда булды. Шулай ук менә Мәскәүгә укырга баргач тагын безнең запрос килгәч, тифлокомментаторлар булгач индеме, безнең 2002 елдан ук безнең социаль акция бар, шундый доступный кино дип атала торган, без фильмнар күрсәтәдер инде. Фильмнар рус телендә күп эшләнә. Безнең күптәннән шул нисбәттән хыял бар иде татар телендә кертергә, шулай киттек тә инде без. Менә Мәскәүгә укырга баргач тагын анда килгәндә безнең танышу булды. Шундый танышуда фикерләрне снитә сорыйлар инде, ничек эшләргә аннары соң җыенасыз. Без әйтәм, мин әйтәм, татар телендә
Укытучы әйтә, татар телендә генә менә русча нишәмисезме? Мин дә шундай ук шулай име? Сизеп алдылар. Хәзер менә Мәскәүдә дәгән алар без үзебезнең уңышлы хезмәтебезне күрсәттек Татарстанда. Булар бу өлкәне күрделәр, милли өлкәдә кирәк икәнен һәм менә Мәскәүдә хәзер аларның ниятләре дә бар. Быел без тифлокомментирование буенча конференция булды международный, шунда да сөйләнелде бу фикер. Милли телле тифлокомментаторлар өлкәү әйе. Безгә карап регионнарда өйрәнә кертелә дип әйтәсем килә минем шулай ук. Ә инде иң күренекле тифлокомментатор кызыклы булса, ул Ирина Безрукова. Шул исәптән аларның да безгә 2013 елда спектакльләрен алып килгәннәр иде. Менә шул заманнан инде бездә дә шундай үзебездә дә кертү хыялы уянган иде. И шуңа күрә бу мөмкинлек белән безнең театрларыбыз мәсәлән күрсәтелде. Таныш булгач безгә моны Татарстанда кертеп китү җиңел дә булып китте. Бүтән җирдә дә җиңел бармый, чөнки барлык регионнарда да театрлар моңа бу эшчәнлеккә әзер түгел. Әле шулай ук тифлокомментарийны сурды белән бетау бар. Без шулай ук әле моның менә пресс-конференциялардагы, төрле чаралардагы моңа ярдәм итә, без әле моны таныштыруны да алып барабыз. Аңлатып, менә кая аңлаеш бар, шунда тизрәк, шуңа күрә Татарстанда безнең шулай кертеп булырга да мендем. И милли милли театрларда мөмкинлекләр дә бар, чөнки анда тәрҗемә бирү принцибы бар. Монда шул принцип кулланыла бит инде. Шуңа күрә өстәмә мөмкинлекләр кирәк булмады. Камалга гына безнең үзебез оборудование Алишер Усманов фонды безгә хәйрия программасы кысаларында бирде бу оборудованиены. Шулай ук Камалда, чөнки Камалда берничә телдә баргач, татар теленә тифлокомментарийга да мөмкинлек юк иде. Шуңа күрә безнең шул бу исәптән театрларыбызга да бик яңалыкны кабул итәргә әзер булганнар өчен без бик рәхмәтле. Рәхмәт, сораулар тәмам дип аңлыйм инде. Матбугат конференциясендә тәмамлыйк. Бик зур рәхмәт сезгә, уңышлар, проектларыгызда, изгешләрегездә өчен дә бик зур рәхмәт сезгә. Сезгә бик зур рәхмәт. Чакыругыз өчен рәхмәт. Сау булыгыз. Ау. Әйе.